Татар театр сәнгатының атаклы режиссеры Марсель Сәлимҗанов туган көнендә аның исемендәге премияны тапшыру тантанасы уза. Премия республикабызның президенты указы нигезендә 5 ел элек булдырылган иде. Бүген бездә кунакта әлеге премияга лаек булган Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһанша. Хәерле көн, Фәнис, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмез, хәерле көн, исәнмез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бик шатбыз сезне күрүдә бүгенге көндә тапшыруыбызның студиясендә. Һәм дә инде беренче чиратта рөхсәт итегез сезне әлеге мәртәбәле бүләк белән котлап китергә. Чын күңелдән сезнең рәхмәтләрегезне кабул итеп алдым. Һәм әлбәттә инде сезгә дә чакырып, мине шушылай кунак итүегез өчен зур рәхмәтләрне җиткезәм. Фәнис, сез таныш булгансыз Марсель абый белән, алайгына да түгел, сез аның шәкерте. Менә остазыгызга карата күңелегездә бүгенге көндә нинди хәтирәләр йөртәсез? 90-нчы елларда Марсель Хәкимуллы Сәлимҗанов белән Фәрит Бикчантаев нәкъ менә профессионал театр студиясында эшләүче актерларны җыйдылар. Әлеге курста без 6 кыз һәм 6 малай укырга кердек. Бүгенге көндә 6 җегет һәм Миләүшә Шәйхетдинова Камал театры сәхнәсендә чыгыш ясыйлар. Марсель абыйның безнең группада гомумән үзенең җыйган беренче студиясына аерым игътибары, аерым мәхәббәте бар иде. Хәтта ул үзенең бөтен куела торган спектакльләреннән беребезне дә читтә калдырмаска тырышадыр. Шуңа күрә мин 6 ел эшләү дәвамында 6 спектакль чыгарырга ирештем, бәхет тәтеде. Һәм шуларның иң дулкынландыргычы, иң күңелдә истә калганы Зәңгәршәлдәге Ишан образы дип әйтәсем килә. Ул чакта миңа 26 яшь иде. Шушы 26 яшьлек җегет актерлар иҗат багажлары туплаганнан соң сәхнәгә чыга торган образны, аның менә шушы аркама китереп сугып бар иде сәхнәгә, син булдырасың дип әйтүе мине шушы образны бүгенге көндә дә истә алып сөйләргә иттереп калдыргандыр дип. Егыла торган Ишан дип кушамат такканнар сезгә шушы вакыйгалардан соң түгелдер бит? Юк, ул Арча педагогик киллиятендә укыганда булды. Без анда спектакль куйдык һәм шушы спектакльдә Ишан манарадан чыгып азан әйтәдер. Бу Казан егете. Шундый спектакль. Вот шунда. Шунардан соң кушып калдырган. Мин шул манара белән бергә сәхнәдән җыгылып төшкән идем. Шуннан соң калды инде ул мине. Камал театр сәхнәсендә бик күп матур образлар тудыргансыз, шулай бит? Күңелегезгә иң якын килгәннәре, менә күңелегезгә аеруча яратып уйнаганнарын кайсыларын атап китә аласыз? Кызганычка каршы шундыйларның берсе Хуҗа Насретдин белән миңа инде саубуллашырга туры килә. Менә 5 ел уйнаганнан соң театр репертуарынан әлеге спектакль алына һәм хөрмәтле тамашачылар, сезнең барыгызны да 4 декабрьдә кичке сәгать 7дә Камал театрына әлеге спектакль белән хушлашырга чакырам. Бу спектакльне берничек тә карау мөмкинлеге булмаячак. Шуңа күрә безнең уенны, тере уенны сәхнәдән карап калырга ашыгыз дип әйтәсем килә. Аның режиссеры Фәрит Бикчантаев, декорациялары Сергей Геннадьевич Скоморохов. Декорацияларны әйтеп киттегез, Фәнис, аның декорацияләрдә бик тә үзенчәлекле. Кайбер тамашачылар аңлап та бетерми икән, шулай бит? Син бу турыда тапшырып башлаганда әйткән, иң каршылыклы фикерләр бар дип. Ул Хуҗа Насретдинның үзе кебек каршылыклы фикерләр тудыра торган декорация. Ул Хуҗа Насретдинның дөньясы, башы өсте, асты өскә килгән. Ниндидер анда кыеш, авыш, шул ук вакытта ничек дип әйтергә, бүгенге көн тарихына тәңгәл килә торган декорациялар, ләкин икенче күзлектән караганда андый яшәү рәвеше бөтенләй җир шарында булырга да мөмкин түгел. Һәм булырга тиеш тә түгел, чөнки Хуҗа Насретдин ул җир шарының теләсә кайсы өлешендә килеп чыгала. Шуңа күрә безнең бу спектакльдә дә халык көләргә, ниндидер арзан мәзәкләр тыңларга килсәләр, алар ялгышалар. Монда тирән мәгънә салынган. Һәм әлеге нинди мәгънә икәнен беләсегез килсә инде, сез әлбәттә 4 декабрьдә килеп карарга тиешсез. Фәнис, сезнең гомумән үзегез өчен Хуҗа Насретдин кем ул? Сәяхәт итүче бер нинди картлашмы, яисә шундый фәлсәфи булган шундый бер акыл иясеме? Мин шулай картлашка шагаммын, сакалларым тырыша акларым буядым, миңа картлаш дисең шуңа инде. Миңа калса Хуҗа Насретдин үзең өчен персонаж буларак. Безнең спектакльдә ул возмутитель спокойствия дип атала. Ул менә тыныч кына, матур гына яшәп яткан халыкның проблемаларын әйтеп бирә. Ул әйтми менә бу проблемадан. Ул иң мөһиме ул күрсәтми ничек эшләргә кирәк, ничек чыгарга кирәк. Халык үзе аңларга тиеш. Бүгенге көндә аның налоглары кая китә? Бүгенге көндә нишләп безнең медицина түләүсез дип әйтелә, киресенчә ул түләүле.
түгел. Нишләп безнең белем бирү мәгариф системасы шушындай хәлдә? Булар барысы да безнең Хуҗа Насретдин спектакленә салынган. Алай гына да түгел. Шушы алып бара торган илнең политикасы булып безнең зур сугыш филе асылынып тора. Менә без шушы үз акчабызга, үз кешебездә дәүләтнең, димәк, сугыш кораллану системасында тотып торабыз. Ул безнең тамашачыга, гади кешегә кирәкме ул сугыш? Кирәкми. Менә буларны аңлаган кешеләр килеп әйтәләр, ничек сезгә моны күрсәтергә рөхсәт бирделәр дип. Бәлки менә шушы. Җавап бирәсез? Ну, минем ул турыда Аллага шөкер, безнең Татарстан Республикасы җитәкчеләренә рәхмәт әйтәм, чөнки Рөстәм Нургалич Миннехановның рәхмәте белән безнең артистларга грантлар да бирелә, спектакльләргә акчалар да бүлеп бирелә. Шулай ук Мәдәният министрлыгы тарафыннан безнең ерак Кытайга дисеме, Колумбияга дисеме, Европага гастрольләр оештырылып тора. Әле күптән түгел генә без Үзбәкстанда булып кайттык, бит театр акчасына түгел, шушы хөкүмәт акчасына. Алар безне аңлыйлар, алар безгә ярдәм итәләр дип әйтәсем килә. Башкача мөмкин түгел, чөнки сез безнең әйдәп баручы театрларның берсе булып торасыз, тамашачы сезне бик ярата, бик рәхәтләнеп спектакльләрегезгә йөри. Хуҗа Насретдин образына фәнни сез үзегездә нинди сыйфатлар кертергә тырыштыгыз? Беләсезме, ул сыйфатларны мин үземнән түгел, Хуҗада булган сыйфатларны үзем алырга тырышам. Минем коллегаларым күбесе әйтте, син фәнисманда үзеңне уйныйсың дип. Мин үземне алай Хуҗа Насретдин персонажына туры килә торган шәхес дип әйтә алмыйм, ләкин шулай булса да, аның менә ничектер җыйнак кына, тыйнак кына бөтен нәрсәне сабыр гына кабул итү ул безнең икебездә дә бар кебек. Һәм Хуҗаның җыр тел белән җавап бирүе, аның мәзәкләр белән һәрбер ситуацияга җавап бирү, ул бит инде безнең анекдотлар кебек китапларда басылып чыккан. Аны халык үзе ничек тели шулай кабул итә. Спектакль кысаларында шул ук бер үк анекдот ул бөтенләй икенче төрле ачылып китә. Минем сезгә бүген бер сүз әйтәсем килә. Сез нәрсә хакында әйтергә теләгәнемне беләсезме? Беләсеңме, Илза? Юк, белмәгәч нәрсәгә инде мин сиңа әйтеп торырга тиеш, Илза. Минем сиңа бер сүз әйтәсем килә, Илза. Нәрсә хакында әйтергә теләгәнемне беләсеңме? Беләм дисәм, нәрсә дип җавап бирәсең? Инде белгәч, тем более сиңа әйтеп торырдан мәгънә юк. Менә бу безнең студияда яңгыраган бер мәзәк. Шушы ук мәзәк залда, сәхнәдә бөтенләй икенче төрле яңгыраш ала. Менә нинди яңгыраш алган, хөрмәтле тамашачылар, 4 декабрьдә хушлашу спектаклендә белә алалар. Бу инде шулай сез интерактивка тамашачыларны тартасы булып чыга, шулай бит? Алай да бар, чөнки мин ишәк белән тамашачылар арасыннан керәм. Ул ишәкне тотып карарга да мөмкин. Алай гына да түгел, ишәкләрнең миңа төрлесен күрергә туры килде. Циркта чыгыш ясый торганы, балалар утыртып җыри торганы, һәм гомумән 40 ишәк тә булды. Әле шунысын әйтеп китәсем килә, менә Илза, син башлаганда бик кызык сорау бирдең, Хуҗа Насретдин ул сәяхәтче карт образымы, фикер иясеме дип. Хуҗа Насретдин инде ул сәяхәтче дисәң дә була, чөнки күп илләрдә минем катнашымда видеороликлар төшерде, аны интернет челтәрләрендә карый алалар. Яры, бик зур рәхмәт, Фәнис, бүгенгә килеп шулай кәефебезне тагын да күтәреп җибәргәнегез өчен уңышлар телибез. Алда сезне күп кенә яңа спектакльләр көтеп торсын иде. Шушай сәхнәдә матур образлар тудырып, тамашачыны үзегезгә җәлеп итеп торырга насыйп булсын үзегезгә. Амин, шулай булсын. Илза, чакыруыгызга чиксез рәхмәтләремне, Камал театры исеменнән, дирекция исеменнән рәхмәтләремне җиткезәсем килә. Хөрмәтле тамашачылар, нинди генә көн булса да, нинди генә җәмгыятьтә яшәсәк тә, сәхнәгә чыга торган артистлар, алар барысы да сезнең өчен эшлиләр, сезнең өчен иҗат итәләр. Сез килеп, әгәр дә залда утырганда, сәгать 7-дә безнең пәрдәләр ачылып җибәрмәсәк, безнең эшләүнең мәгънәсе дә булмас иде. Тормышның төбендә, мәгънәнең үзәгендә, хөрмәтле тамашачылар, сез торасыз. Шуңа күрә, сез безне ничә хөрмәт итсәгез, без дә сезне шулай яратабыз һәм 4 декабрьдә көтеп калабыз.